Монда инзер йогаһында бер генә шарлавык түгел, монда күп шарлавыктар бар. Монда хәзер тагын бер шарлавыкты. Бу шулай достаточно зур шарлавык. Бәләкәй генә түгел, хәзер без бу шарлавыкка барабыз. Мин монда беләм кайдадыр 3, 4, 5 шарлавыкты, ләкин теге шарлавык һәм ошо шарлавык, бу шарлавыктар зур. Шулай. Ошо инзер йогаһы һәм хәзер без анда барабыз. Монда инзер йогаһында күп кенә кеше, карагыз, сплавта йөриләр. Бер шулай кәмәле, кайдадыр 5-6 кеше утыра. Шулай, кызык кына. Монда. Хәзер мына ошо юлда без теге шарлавыкка барабыз. Var urutsa yaşar. Хәзер бу мотор гына шарлавык бу. Анау. Монда килә. Опа. Карагыз. Бу шарлавык искә бара. Бик һук. Һәм моны эсәргә була. Менә шарлавык шулай бара. Инзер йогаһы бик таза һыу, unda эсәргә була. Һәм монда бик матур гына бу һыу елгага бара. Инзер йогаһы һәм ананда тагын бер шарлавык бар. Ананда кәмә бар.